Бірінші театр Бүтін Россия театр ижат фестивалі жеңушілерін бүләклеу тантанасы озды. Россия Федерациясы һәм Татарстан мәдәниет министрлыклары Татарстанның мәгариф һәм фән министрлыгы ярдәме белән Казан дәүләт мәдәниет институты әлеге чараны быел 2нче тапкыр оештыра. Беренчедән алып 11нче сыйныфка кадәр фестивальдә катнашучылар шулай ук актерлык остаханәсендә дә катнаша алды. Чарада хәбәрчебез дә булып кайтты. Жанлы оркестр түрлі музыка құралларының дәртлі күйі. Казан дәүләт мәдәниет институтында бірінші театр фестивалі қунақларын шулай қаршыладылар. Россия күләмендә безнең республикада бүтән мәктәптә бар театрлар. Һәм аңа бик зур рәхмәт әйтәсем килә безнең тутышуларыбызга. Чөнки алар балаларны мәктәпләрдә үстерәләр, ә безнең институт аларга методик ярдәм бирә. Әлеге чараны бірінші театр дип исемләү Татарстанның мәгариф һәм фән министры урынбасарының идеясы булган икән. Во-первых, скажу, что мы живем в удивительное время, когда наконец... Бүген көндә иҗат, сәнгать өлкәсенә зур игътибар бирелә. Шушындый Рәсәй күләмендәге сәнгать бәйгеләре булу ул бик мөһим. Әлеге фестиваль беренче театр дип атала, чөнки мәктәптәге театр коллективлары ул укучылар өчен үзенә күрә беренче театр. Попробуйте ее на ощупь вот так вот покрутить. Профессиональ актер булыр өчен тәнеңне дөрес тыя белергә, сөйләмеңне үстерергә кирәк. Мәдәният институты укытучысы Наталья Плотникованың актерлык остаханәсендә нәни сәхнә сөючеләр 5 сизу органына күнекмәләр ясый. Мондый остаханәләргә йөргән бала һичшиксез шәхес буларак та үсә. Шушындый мәдәният сарайларында булып кайтканнан соң, алар мәктәптә дә үзләрен икенче төрле хис итәләр. Сәхнәдә дә икенче төрлерәк уйный башлыйлар. Үзләрендә горурлык хисе тула. Әйме, кыркына йөри торган бала түгел, ә ул инде әзгенә актерлык осталыгына өйрәнгән. Ул әзгенә инде үзен артист буларак та хис итә башлый. Һәм аларның канатлары үсеп, алар мәктәптә дә яхшы укый башлыйлар. Катнашырга теләк белдереп фестивальгә 80ләп сәхнә әсәренең видео язмасы килгән икән. Жюри әгъзалары спектакльләрне 12шәр сәгать бер туктаусыз карап бәяләргә туры килде ди. Без үзебезгә әзерләргә тиеш бит алмашны. Менә шушы алмаш, алар монда килеп күреп безнең институтны, бу фестивальне күреп, алар безнең килгән кешеләр бар шушы фестивальдә, Әлмәндәр варислар фестиваленә килгән кешеләр бар. Аннан соң безнең студентлар, менә үзебезнең монда студентлар, алар бит эшкә баралар, шушы студияларга, практикага баралар. Сәхнәдә җиңүчеләр, драматик театр, курчак театры һәм театральләштерелгән тамаша номинацияләрендә алар беренчелекне яулады. Беренче чиратта мин уйлыйм, что балалар ачылыбрак китәләр. Ялчан балалар, наоборот, кыюланалар. Әйбәтрәк даже укуга нитә влиять итә. Для меня всегда творческие фестивали, это всегда... Минем өчен иҗат фестивальләре ул һәрвакыт бәйрәм кебек. Мин гел суканам безнең республикабызда, илебездә бик күп талантлы яшьләр. Миләүшә Гальфанова, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.